Xayrlı gün Dünya Studiyası әзерләгән тапшыруларны караучы милләттәшләребез. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнисулла Шакиров һәм Бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова катнаша. Хәерле көн, хәерле кич дип әйтик әле, чөнки безнең тәүлекнең төрле вакытында карарга була. Менә күптән түгел генә зур эш башкарып, озны кайда җырып кайттыгыз. Менә инде нәрсә генә дип әйтсәк тә, теге аз булыр сымак, әйдәгез без моны ак калфакның озны кайда узган күчмә утырышы дип атыйк. Чынлыкта да дөрес әйтәсез, Гөлназ Фердинандовна. Беренчедән бар хәерле көннәр, хөрмәтле милләттәшләр, кадерле дуслар. Чынлыкта да менә бу Азнакайда Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы белән бергәлектә уздырылган бу чараны күчмә утырыш формасында узган дип әйтергә була. Мин үз чиратымда Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты исеменнән иң беренче чиратта Азнакай муниципаль районы башлыгы Шайдул Мәрсә Зөфәр улы һәм аның исемләп әйтеп тормыйм, командасына һәрберсенә зур рәхмәтләремне белдерер идем. Шул хәтле искитмәле дәрәҗәдә, югары зәвык белән әзерләнгән чара иде. Килеп керү белән мәдәният йортында регистрация узганнан соң 530 кешене 5 автобусларга утырып 5 төркемгә бүлеп, һәрберсен төрле шушы төркемнәргә бүленгән программа буенча йөртеп чыктылар. Мәсәлән, үзем йөреп чыккан төркем буенча гына да үземдә күңелемдә калган хисләремне әйтеп узасым килә. Беренчедән заманча ясалган беренче урта мәктәпнең ишек алдында Габдулла Тукайга багышланган бюст ачылды. Ул чынлыкта да әйтеп узарга кирәк, Азнакайның үзенең оста кеше куллары белән ясалган Тукай һәйкәле. Шушы ук мәктәпне заманча икәнлеген генә түгел, шушы заманча мәктәптә никадәр үзебезнең гореф-гадәтләребез, ялаларыбыз, бөтен эшкәлекләре белән, бөтен зәвык белән шушы эшкә караганлыгы күренеп тора. Ул шушы ук милли ашлар, татар кызларыбызны безнең милли ашларга пешерү усталыгында күрсәтү, токмаш кисү белән дә шаккатырдылар безне. Һәрберсе яисә башка милли ашлар пешерү буенча остаханәләре бар. Шулай безнең егетләребезгә инде 5нче сыйныфтан ук бала шушы остаханәдә агач белән, шулай ук калай белән никадәр төрле кул эшләре белән үй өчен кирәкле булган әйберләрне, җиһазларны үз куллары белән әзерләп, әтиәнисенә бүләк бирү, алар барысы да безнең бит инде татар халкында тәрбиясендә, эшкуарлыгындамы. Хәтта мин шаккаттым, менә шушы без мәктәпнең коридорлары буенча йөргән вакытта ук безнең милли бизәкләр белән стенага илгәннәр безнең орнаментларны, татар орнаментларын, читекләрне, киемнәрнең шушы орнаментларын. Менә булар барысы да милли тәрбиянең никадәр дәрәҗәдә шушы укучыларга тәрбияви чара булар күңелләрне сеңдерер өчен ясалган зур чара. Шулай ук шушы мәктәп коллективы белән әзерләнгән концерт программасы да җыр-биюләр белән талантларны барлап күрсәтүче шушы чара. Шулай ук без Чатыртау аренасы әйтеп узарга кирәк, менә аңа хәтле әйтим әле, Азнакай көннән-көн матурая, ныгый бара, үсә бара. Объектлар буенча гына әйтсәк тә, төзелеш буенча да Чатыртау арена каршысында менә диярлек искитәрлек чатырдап торган шушы бүрәнәләр белән матурлап ясаган музейның эшчәнлеген күрсәттеләр. Музей әле үзенең эшен башлап кына җибәрә, әле анда бик күп формалаштырасы бар, бик күп мәсьәләләрне. Шулай ук без иң күңелдә калганы Мәнәвис авылындагы Рәсиха мәчете янында бөтен халкы белән, безнең кунаклар белән көянтәләренә шын казлар элеп татар хатын-кызлары бию белән каршы алып башланган каз өмәсен күрсәттеләр. Шул хәтле безнең Санкт-Петербург, Ижау, Мәскәү, Сочи, Магнитогорск, Чиләбе өлкәсенең кадерлесен безнең тагын кайсы өлкәләреннән, әле Башкортстан, әле әйтеп узмаганда регионнар бардыр, дистәләгән регионнардан шушы милләттәшләребезнең Ак калфак татар оешмасы җитәкчеләрен һәм вәкилләренең килеп күз яшьләре белән шушы күренешкә карап китүләре үзе не тора. Шулай ук югары дәрәҗәдә бөтен халыкны пленар утырыш 530 кешелек шыплап тулган залда
Татар безнең Азнакай муниципаль җирле оешмасының Аккалфак хатын-кызлар оешмасы белән берлектә шушы уздырылган чарада хакимияттән дә Аккалфак татар хатын оешмасының вәкилләре катнашында. Бу чынлыкта да пленар утырышта актуаль мәсьәләләр күтәрелеп, аларга чишү юлларын табып, шундый формада бик эшлекле формада узды һәм әйтеп узырга кирәк, бик көчле күргәзмә эшләгәннәр иде. Азнакайның минемчә барлык оешмалары да катнашкандыр. Анда безнең милли ашлары да, анда безнең сувенирлармы, читтә калучы булмаган иде. Читтә калучы булмады. Бөтен үзләренең осталыкларын күрсәтүче Азнакай безнең ул яктан эшкуарлары белән дә һәм гомумән кул осталары белән дә һәм тормыш ямен, яшәү тәмен аңлаган җирлек ул. Әйе. Кадерле менә безнең 2016 елда Алла бирсә апрель аенда шушы хатын-кызларның яңадан зур форумы, җыены була дип әйтәбез. Менә миңа калса Балтачта узган шу шәҗәрә бәйрәме, Азнакайда узган шу димчеләр, яучыларны үз иченә алганда алды бит әле бу. Менә шушы чара. Бу инде форумга әзерлек эшләре дип әйтергә буламы? Безнең инде бер форум белән икенче форум арасында менә бер форумны үткәреп җибәрәбез. Мисал өчен, узган ел 15-16-17 көнне без май аенда форумны үткәреп җибәрдек. Шундук икенче көнне без әзерләнә башлыйбыз киләсе форумга. Алай эшләмичә булмый, чөнки без үзебезгә таләпләр куябыз һәм шартларда булдырырга тырышабыз, чөнки һәр бер квартал сайын без Аккалфак оешмасы җитәкчеләре белән җыелып алабыз, укулар үткәрәбез. Менә без Азнакай җирлегендә күрдек. 2015 елга чынлап та менә Данис җыелыш вакытында сез әйттегез бит, үзебезнең киңәшмә вакытында чынлап та бу отчет булды инде дип, хисабы булды Азнакай җирлегендә дип. Бу 2015 елга хисап булды. Чөнки аның менә күрсәтмә материаллардан аларны һәм шул вакытта без сәяхәт иттек бит инде 5 төркемгә бүленеп. Әле менә без караган төркемдә шушлар, біз Данис Ивановичта бер төркемгә туры килдек. Анда икенчеләрендә күрсәттеләр, анда 2 мәчеттә, мәсәлән Зәңгәр мәчеттә күрсәттеләр Бәбигә исем кушу йоласын. Икенчесендә күрсәттеләр никахлашу, никахны, шын никахны. Анда түгел, ясалма анда бер нәрсә дә юк. Анда һәр вакыт эш вакытындагы форматны күрсәтәләр анда. Аннан соң ЗАГС бүлегендә теркәү бүлеге дип әйтәбез. Инде без үзебезнең шушы җирлектәге пар канатлар. Чөнки менә без һәр Аккалфакка әйтелгән ул безнең бер ай эчендә хәзер никахлашуга яшьләр пар килә дә, никахлашуга гариза калдырып китә. Бер ай вакытлары бар. Шул бер ай эчендә 4 тапкыр киң җәмәгатьчелек белән алар укулар үтәргә тиешләр. Һәм менә бу җирлектә инде ул беренче әйтелгән авыздан чыгу белән бу җирлектә бу башланып китте. Һәм алар инде хәзер байтак кына эшләделәр моның буенча. Аларның бик зур гына үзләренең практик тәҗрибәләре бар. Һәм монда да менә ул көнне дә безнең бер төркемгә аны күрсәттеләр. Беренче атнада алар хәзрәтләр белән, абыстайлар белән очрашсалар, никахның нәрсәгә укылганын, ни өчен укыла ул, никах сүзен дә әйтә белмәгән яшьләр безнең никахка килә бит, нәрсә икән аңламаган. Менә дә без киң даирәдә аны төшендергә тиешбез. Кайнана, кайната проблемалары ул турыда безнең төшендерү. Хәтта менә килеп иң соңнан без аны биргә үзенең туенда яшь кеше кыенсынып тормас өчен биргә өйрәтү. Мәдәният хезмәткәрләре өйрәтә бу өлешне инде. Гомумән менә шушы өлешләрне дә гомумән бик күп әйбер безнең бүгенге, ягъни ул көнне үзебезнең Аккалфаклыларга күрсәтелде. Һәм һәр берсе бик канәгатьләнү алып кайтып китте. Һәм алар бик канәгать калдылар. Менә киләчәктә барлык даирәдә булган, кайда гына Аккалфак оешмасы эшләмәсен, бөтенесендә шушы безнең Балта җирлегендә, аны Азнакай җирлегендә күрсәтелгән менә шушы безнең үзебезнең тәҗрибәбезне башка җиргә таратырга өлгү булып торырга тиеш. Һәм без аны бурычлы да. Безнең күрсәткән менә караган Аккалфак белән оештырган бер генә әйбер дә күрсәтү өчен түгел, ул практик яктан һәр бер кешегә ул өйрәнеп китү өчен оештырыла. Мәсәлән, әле күптән түгел генә без Уфада булдык, тәрбия мәсьәләсендә һәм Уфаның Ихлас мәчетендә. Гаҗәеп тә зур бер мәртәбәле чара булды бу. Чөнки безнең хәзрәтләребезнең, Мөхәммәд хәзрәтнең менә шушы әйтеп Аккалфак белән берлектә 52 районыннан, Башкортстанның 52 районыннан хатын-кызлар җыелды. Менә киң кыймәлдә дип әйтәм мин аны. Шундый да кирәкле шөгыль булды, кирәкле чара булды бу.
Гомумән шуңа да күрә дә анда без инде маклап та киттек бит инде. Безнең Аккалфаклылар Балташ районы Аккалфак җитәкчесе, Азнакай районы Аккалфак җитәкчесе һәм Башкортстанның Аккалфак җитәкчеләре безнең бөтен дөнья татар конгрессының шушы ел йомгагы буенча рәхмәт хатына да ия булдылар бу көнне. Беләсем килә, Азнакайда Аккалфак оешмасын кем җитәкли? Азнакайда Аккалфак оешмасын Эльвира Сайлун кызы җитәкли, Галиева. Ул безнең хакимияттә оештыру бүлеген җитәкли һәм аның бүлеге Аккалфаклылар ул Азнакай җирләрендә гаҗәеп менә киң кырлы эш алып баралар алар. Аларның бер генә төрле түгел. Әле анда без күрсәтеп тә бетермәдек. Алар гаҗәеп менә һәрберсе һәрбер төшенчәне, менә һәрбер күргән әйберне алар электрип алалар, кайталар оештыра башлар. Аларның бер кызык кына үзләренең сәламәтлек өчен дигән. Менә бу ел бит Россиядә сәламәтлек елы дип бер шалтыраталар миңа. Менә без хәзер эштән кайтабыз. Үзебезнең гаиләбезне ашатабыз, әзерлибез. Аннан соң сәгать 8дә без прогулкага чыгып китәбез. 10 километр араны без җыяулап үтәбез. Менә күз алдына китерегез. Сөйләшәбез, планлаштырабыз, җыяу йөрибез. Бүтән Аккалфакның эшен шунда планлаштырабыз ди. Көн саен. Менә ул гаҗәп аларның менә башкалар әле аңлап та бетермәгән башкалар. Яңалыкны электрип алалар. Яңалыкны электрип алалар һәм алар кертә дә беләр яңалыкны. Инде менә әйтеп киттек, безнең эфир өчен вакытыбыз ахырына якынлашып килә. 2016 елда апрель айында безнең форум булачак. Шушы бөтен дөньядан тагын хатын-кызларыбызны җыеп, Казанда аралаштырачакбыз, оештырачакбыз, мастер-класслар булачак, аларның фикерләрен ишетәчәкбез. Менә нәрсәләр көтәсез әлеге форумнан? Менә бик матур чарага туры килүе, менә Эрнәзем Нур әйтте бит инде бер көн безгә. Тукайның 130 еллыгына туры китерәсе килә бит инде. Шуңа күрә апрельдә үткәрәбез диде. Бер караганда мин аны башта дип тә куйдым, салкынрак вакыт дип. Ләкин монда бит күңел җылылыгы кирәк. Безнең Тукайыбызның шундый юбилеена туры килә икән, без опера, балет театрларында шул юбилейны карарга мөмкинлек тудырылган икән. Моннан да бәхет бармысың хатын-кыз өчен. Без бит инде Тукайның бишек җырлары белән, Тукайның әйткән сүзләре белән, әйткән фикерләре, аның шигърияте аша дөньяга үзебезнең хатын-кызларга күзебезне ачабыз һәм дөньяга карыйбыз. Шул кешенең юбилеенда булу безнең өчен бик тә зур тансык әйбер дип уйлыйбыз. Һәм инде моңа менә әзерлек чараларын хәзер үк уйлый башладык. Беренче көнне инде секциялар форумында үткәрсәк дибез. Аның форматларын уйлыйбыз, теге чыгыш ясау гына түгел форматларын. Мәсәлән, кием үзенчәлекләре буенча бер секция, икенчесе аш-су әзерләү буенча бер секция. Менә гомумән хәзерге вакытта кабатланган кимәлдә безнең үткәрәсебез килә бу форумның, шушы 4нче форумның беренче, икенче көнне пленар утырыш була инде, сүздә юк, пленар өлеше була. Уйланабыз, фикер йөртәбез, төрле тәкъдимнәр кабул итәбез. Һәм инде кемнәр килер микән дигән сорау туганда билгеле Аккалфак эшчәнлегендә зур хезмәте куйган кешеләр киләчәк һәм киемнәр үзенчәлеге. Һәрберебездә үзебезнең фольклор киеменнән түгел, татар халыкның милли киеме. Менә күтәртмә якалар, шундый күлмәк, матур изүләр, матур бизәнү әйберләре һәм билгеле инде калфак булырга тиеш. Ул мәҗбүри һәр хатын-кыз өчен дә башында калфак булырга тиеш. Ул киеменә карап нинди төстә сайлар үзенә карар. Ләкин без шулай күрергә телибез Аккалфакның актив әгъзаларын. Һәм инде менә шушы активлар бит инде алар кайтып монда күргәннәрне кире үз җирлегендә күрсәтергә тели. Һәм инде киләчәккә безнең җыеласы менә бу ел Азнакайда, Балташтагы кебек, Башкортстанда кебек киләсе елга без Шәҗәрә бәйрәмен Балташның Шакмагыш районында үткәргә уйлыйбыз. Бөтен регионара җыелып. Башкортстанның Шакмагыш районында һәм инде төрле традицияләрне үзебезнең йолаларыбызны кайтару нисбәтеннән 12-14 традициябызны күрсәтергә җыелабыз Актаныш җирлегендә. Анда инде куна барыбыз дип исәплибез. Шундый шырга туры китереп. Һәм инде зур бергән монда чит илләрдән дә килер. Анда бит гимназиядә бар инде, бөтенесе танышырбыз да дип уйлыйбыз. Һәм инде аннан соң Саба районында, Яшьлүзән районында очрашуны ниятлибез. Һәм Әтнәдә безнең инде үзебезнең аш-су осталарының мастер-классы үтәчәк Алла бирсә. Ул да зур чаралар күп. Алла бирсә һәрберсенә аерым-аерым тукталып, матур итеп күрсәтербез. Менә әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Данис Фәнзевич, татар хатын-кызы менә сезнең күзлектән нинди булырга тиеш? Ул менә хатын-кызларның 4нче форумына килгәндә менә нинди уй максатлар белән килергә тиеш дип саныйсыз? Мин иң беренче чиратта әйтеп узасым килә. Безнең Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасы да һәм гомумән татар хатын-кызлары форумы хәрәкәте барлыкка килде һәм шул хәрәкәт ныгый бара, үсә бара. Татар хатын-кызлары нинди булырга тиеш дигәндә, ул әлбәттә инде безнең
Менә егетләр турында әйтәләр бит әле булган халык дибез диләр без. Булган ир хатын инде. Ул хатын кызга да ул сүз бик туры килә. Булган хатын кыз диләр. Булган сүз ул хуҗабикә буларак та, ул профессиональ күзлектән эштәге хатын кыз буларак та. Һәм гомумән яшәү тәмен Татарның бәйрәмнәрен, йолаларын, гореф-гадәтләрен, bütün нечкәлекләре белән, bütün югары завыгы белән аңлаган татар хатын кызы. Нәкъ шулай килешмәү мөмкин түгел. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясының конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Шакиров һәм Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлар оешмасы рәисе Кадирия Идрисова катнашты. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.